Сәлем дуслар, шәһәребез буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без Татарстанның Милли музеенда. Мин сезгә Казан дәүләт университетының тарихы турында сөйләячәкмен. Казан университеты Россиядәге иң өлкән уку йортларының берсе. Аңа 1804 елда нигез салынган. Башта ул Казан император университеты дип аталган. Университетта төрледән-төрле бөтен дөньяга танылган фәнни мәктәпләр формалаша. Химия, геология, археология һәм башка бик күп фәннәр. Шуңа күрә дә биредә бик күп танылган галимнәр үз эшен алып бара. Мәсәлән, танылган математик Николай Лобачевский үзенең Евклид геометриясын, атаклы химик Александр Бутлеров органик химиядә матдәләрнең төзелеше теориясын исбатлыйлар. Психиатр Бехтерев, археолог, геолог, палеонтолог, географ Штукенберг, медицина докторы офтальмолог Адамюк та Казан император университетында эшләгәннәр. Аларның фотосурәтләре белән дә музейда танышып була. 19-нчы йөзнең беренче яртысында Казан университеты көнчыгышны өйрәнүнең Европадагы иң зур үзәкләренә әверелә. Татар укытучы галимнәре Хәлфин һәм Мәхмүдов хезмәтләре көнчыгышны өйрәнүгә зур өлеш керткән. Университет фән, мәгариф һәм мәдәният үзәге була. Биредә төрле елларда язучылар Сергей Аксаков, Лев Николаевич Толстой, композитор Балакиров, Совет дәүләтенә нигез салучы Владимир Ильич Ульянов, Ленин һәм башка бик күп танылган шәхесләр белем ала. Без Татарстанның Милли музеенда. Мин сезгә мәдрәсәләр тарихы турында сөйләячәкмен. Татар мәгърифәтенең нигезен мәчетләр кашында эшләгән мәдрәсәләр һәм башлангыч мәктәпләр тәшкил иткән. Анда 7 яшьтән алып 14 яшькә кадәр балалар белем алган. Шәкертләр 4 ел буена матур язарга һәм китап укырга өйрәнгәннәр. Гарәп телен һәм дин нигезләрен үзләштергәннәр. Традицион мәдрәсә укыту программасына гарәп һәм фарсы телләре, Коръәнне аңлау һәм тасвирлау, мөселман хукукы һәм бик аз санлы гомуми фәннәр кергән. Белем бирү нигезендә дин торган. 19-нчы йөз ахыры, 20-нчы йөз башында мәдрәсәләрдә һәм мәктәпләрдә яңа алымнар кулланыла башлый. Укыту татар теленә күчә һәм дөньяви фәннәргә күбрәк басым ясала. Яңа методикалы мәдрәсәләр арасында Казанның Мөхәммәдия, Уфаның Галия, Оренбургның Хөсәния, Нократ губернасының Ишбубия мәдрәсәләре киң таныла. Нәкъ шул вакытта сыйныфта такталар, парталар барлыкка килә башлый. Дуслар, туган як тарихын өйрәнегез, танылган шәхесләрне белегез. Сау булыгыз.